сыйфат арасындагы бәйләнешне галимнәр инде күптәннән избатлап килә. Әмма һәр чакта да сан сыйфатка алып килмәсә дә, сыйфат санга бик тә бәйләнгән шул. Мәгълүм ки, санлы булу ул бит әле мәртәбәле, дәрәҗәле булу дигән сүз. Санга сукмау бу инде синең белән санашалармы, юкмы икәнен күрсәтә. Соңгы көннәрдә татар дөньясында ниндидер бер үзгәреш сизелә башлады. Ишеткәнсездер инде, сез генә ишетми калмагансыздыр дип юк бар җирдән сүз башлап китәбез дә, сүзне күптән түгел генә җәмгыять хозурына чыгарылган җан исәп нәтиҗәләре белән очлап куябыз. Арифметик саннар саный белмәгәннәрне дә телсез итте бит әле. Ни кызганыч, хикмәтле сүзләр эш беткәч кенә искә төшә бит ул. Җирнең төрле почмагыннан килеп, Казан буйлап бер-ике көнгә сибелгәннәрнең иң беренче чиратта татарның кемлеген белеп танысы килә. Килгән кунакларның юмартлыгы, хәтта тиешле-тиешсез йөргәннәрне бик тә өнәп бетермәгәннәрнең дә күңелен йомшарта. Хәер, килсеннәр, күрсеннәр, кешедән ким яшәмибез. Татымаган ризык, күрмәгән тамаша, сөйләнмәгән сүз калмагач, хуҗаларның кунакчыллыгын, байлыгын, килеш-килбәтен, осталыгын бәяләүгә дә вакыт җитә. Впечатлены, конечно, очень. Вот этой культурой вдохновляемся. Ребенку что понравилось? Мне очень понравилась мечеть. То есть мы прям туда заходили. Кул-Шариф, да. Мы прям туда заходили, поднимались наверх, смотрели, как на молитвенный зал смотрели сверху. Очень понравилось. Красивые виды у вас еще в Казани. Мне впечатлила такая вот старина, которая у вас осталась. То есть как бы обычаи, традиции, добрые люди, отсутствие грязи на дорогах, то есть вот такой вот прям культура. Вот мне хочется, чтобы вот этот национальный колорит также и оставалось, потому что мы, когда сюда приезжаем, мы хотим здесь, например, приходим специально, чтобы поесть татарские блюда, особенно там уч-пачмак, улеш, который больше еще по-другому, потом блинчики татарские, вот. Нам хочется, чтобы этот национальный колорит также и оставался. Чак-чак вкусные, которые, ну вот. Поэтому... Ну, если не будет языка, если не будет народа, то не будет и вот этих блюд, ничего не будет, так? Да, согласна. Если мы не будем, как говорится, за нашими традициями следить, то это все потеряется. Естественно, мы дальше своим потомкам, поколению мы не сможем ничего передать. Мактау сүзләреннән киерелеп, күкрәк кагып йөргәндә, җанга сөенеш эзләгәндә, халыкның эчке борчулары кемнең исәбендә барсың. Әмма бу юлы бер колактан икенче колакка кергән шомлы хәбәрләр җиңел генә ашып чыкмады. Рәсәйдә сан буенча икенче урында кала алган, хәлләр бөтенләй өметсез түгел дә кебек, халыкның сыкрап алуы шактый табигый. Ярым зарланып, ярым хафаланып сөйләргә сәбәп тә юк түгел шул. Результаты переписи, которые мы получили, нас несколько удивили. Удивили в плане того, что мы увидели сокращение численности ряда народов нашей страны, в том числе и татар. И по большому счету для нас вот эти результаты были ожидаемы, потому что мы наблюдали, каким образом происходила эта перепись. И у нас, у специалистов, достаточно большие вопросы к ее качеству ее проведения. После завершения переписи социологическая компания провела опрос россиян, и они задавали вопрос, участвовали ли вы в переписи. Оказалось, что в ней участвовали лишь 42% респондентов, то есть меньше половины граждан нашей страны участвовало в этой переписной кампании. Еще ниже показатель оказался в Москве. Лишь 20% москвичей участвовало в переписи, то есть в крупных городах этот показатель оказался еще ниже. Мы, как знаем, татары – это высокоурбанизированный народ, и мы можем предположить, что в крупных городах просто не приходили к татары, меня опрашивали их и не спрашивали об их национальной принадлежности. Күрше күләм туган тумашадан айырган, интернет шилтәре ашагына аралашырга мәҗбүр иткән, очрашулардан баш тарттырган, мәктәпләрне яптырган, хәтта битлек киеп тә урамга борын да күрсәтергә рөхсәт бирмәгән таҗлы вирус хөкем сөргән заман шартларында кара буяуны жәлләмичә халыкның санын алырга батырчылык итү үзенә күрә бер мәзәк булды. Әмма ахыр чиктә бу мәзәктән шаркылдап көлергә генә язмады. Кемнән сорама, күрмәдек, белмәдек, безгә кермәделәр, исәпләмәделәр, уйларга вакытта, аңларга форсатта булмады дип бүген халык зар ата. Җан исәпне үткәргәннәрнең бу хаталарына икеле билгесен куючы да юк. Чөнки халыкның санын башка чыганыклардан да бик ансат кына алып булган ахры. Әмма шәһәр районнарда урнашкан халыкның гражданлык хукукларын теркәүче оешмалардан алынган мәгълүматта
Син нинди халык вәкиле икәне дә, нинди телләр белүеңдә күрсәтелмәгәнлектән, Росстат җәмәгатьчелеккә яңа ел алдыннан ук ачып салырга җөрьәт иткән саннар өермәсе хәтта теллеләрне дә телсез итте. Хәер, 10 ел вакыт аралыгында Рәсәйдә гомуми халык саны 4 миллионга арткан икән. Мәскәү, Санкт-Петербург, Краснодар крае, Кавказ республикалары һәм ни куаныч, Татарстанда да күбрәк кеше яши башлаган. Бездә барлык халык саны 218 меңгә арткан. Әмма кайчандыр әвәрә килеп тарсынмыйча гөрләп яшәгән татарларга бай төбәкләрдә генә татарлар саны 30-40 мең кешегә кимеп, җигәрсезләнеп калган. Самара өлкәсендә татарлар 126 меңнән 94 меңгә калган. Чиләбе өлкәсе 60 мең татарга кимегән. Орынбурда 2010 елда 150 меңнән артык татар яшәсә, бу җан исәп вакытында шуның 116 меңен генә шутлап чыгара алганнар. Ульян өлкәсе 10 ел дәврендә 44 мең татарга кимегән. Мәскәүдә дә 84 мең татар кешесе генә калган имеш. 65 меңе кайда, кара урман артында. Гаҗәп хәл, сәер хәл, үтә дә сәер хәл бит әле бу. Шамасыз аз саннар, шамасыз зур җаваплылыкка итерә. На 600 тысяч татар стало меньше. Да, это с татарами, это вот второй вопрос и самый важный для нас. И я бы назвал, что это как раз такой шокирующий результат. Во-первых, потому что действительно это очень большая убыль. Но в целом это показывает, что государство не приложило усилия к тому, чтобы эти сведения получить. В самих материалах переписи довольно обширный круг вопросов. Но они относятся скорее к жилищно-бытовым условиям, чем к социальным и национальным условиям. И это, мне кажется, как раз и является снижением, собственно, уровня вот этих самых переписей и их значения. Например, узнать, сколько процентов людей живет в домах, где есть санузел, это, конечно, для государства, видимо, важно, но никаким образом, например, для благосостояния людей, собственно говоря, не сказывается. В то время как те вопросы социальные, национальные, которые волнуют людей гораздо, я думаю, что больше, чем многие другие, они вообще никак не ставились. Бу халыкны исәпкә алу оештыру ягыннан начар оештырылган иде. Без аны Казанда да күрдек чынлыкта. Чөнки күп кенә өйләргә кермәделәр. Менә анда шундый үзенчәлек бар. Әгәр дә кешенең санын квартираларга кереп алмасалар, ул вакытта аны полиция һәм башка төрле исәпкә алу кенәгәләрне алып язалар. Хәзерге Русия законнары нигезендә анда туган телдә милләттә күрсәтелми. Димәк, бу кешеләр милләтсез шәхес булып чыгалар. Аларның саны элекке халык исәпкә алу белән чагыштырган вакытта кискен артты. 2010 елда ул 5 миллион 600 мең иде. Хәзер 16 миллион 600 меңгә җитте. Бу бик зур сан. Шулай булгач, менә безнең татарларыбыз, алар физик яктан юкка чыкмыйча шул сан ичендә калдылар. Әйеп, мөмкинчелек бар иде. Бүгенге көндә дәүләт менә шу госуслуги аркылы айрым теркәләргә һәм ләкин без барыбыз да беләбез интернет мәсьәләсе буенча һәм гомумән ул шартларның никадәр безнең Рәсәйдә урнашкан, бигрәк тә авыл җирлекләрендә ул шартлар тудырылганмы юкмы? Мин иманым камил, барлык бүгенге көндә җирдә дә безнең бигрәк тә олы буын вәкилләре шушы электрон ресурс белән куллана алганнар дип уйламыйм мин. Шуңа күрә монда төп безнең мәкерле дошман пандемия һәм ковид. Әмма сыныкка сылтап кына булмас шул. 2 тапкыр кичектерелгән әзерлек чаралары 2 елга сузылган җан исәпкә әллә вакыт, әллә игътибар җитмәгән. Бер теләктә уртак уйда яшәдек микән? Шынны сөйләргә, хакыйкатьне аңлашып калырга тырыштыкмы? Бер караганда көннәребезне гамсез, уйсыз да үткәрмәдек. Сабантуйларда җырладык, бийдек, очрашуларга чыктык, халыкны үндәдек. Татарның бердәм ядрәсен тунарга бирмичә, чәчмичә, түкмичә саклап калдык.
алдык. Тегендә монда сугылганнарның, иске издән сыптыручыларның тамырлары таралышы бүртмәде, саны артмады, хәтта кимеде дә. Әмма кайбер мәсьәләләрдә сүзебезнең үтмәве көн кебек ачык. Бу җан исәп нәтиҗәсендә күршебез Башкортстанда яшәгән татарлар саны 34 меңгә кимегән. Бу бит бер зур район юкка чыккан дигән сүз. Анысы да ярты бәлә. Узган җан исәп вакытында Башкортстанда яшәгән, әмма туган телен татар теле дип күрсәткән 200 мең кеше бу юлы үз юлыннан тайпылган. Юраганнар юш килде. Бу ничә еллар Башкортстан белән Татарстан чигендә яшәүче, татар телендә сөйләшкән халык телен, башкорт теленең төньяк көнбатыш диалекты ул дигән уйдырманы, ялгыш фикерне халык арасында тарату сәясәтенең бер зур нәтиҗәсе икәненә хәзер инде һичшиксез шигебез юк. Һәм бу эш бик күп кырын юллар белән эшләнелгәне турында җан исәптән соң әппәр иткәч, Россиянең күренекле этнологы Валерий Тишков та ачыктан-ачык белдерде. Акыллы сүз эш биткәч искә төшә ул. Алар, димәк, башка тел белүчеләр хисабына кергәннәр. Бу теге Башкортстанда шундый теория уйлап чыгарганнар иде, төньяк көнбатыш диалект дигән нәрсә. Ул татар теле турында сүз бара. Хәзер менә ул төньяк көнбатыш диалект вәкилләрен керттеләр башкорт теле вәкилләре арасына. Димәк, алар башкорт булып беттеләр инде хәзерге вакытта. Татарның хисабы бер өлеш мин уйлым шунда калды дип. Менә шушы ике якны исәпкә алсаң, татарларның ни өчен кискен рәвештә 600 меңгә кимегән чамаларга була. Бу мәсьәләдә үз ихтыярыбызга хуҗа булдык микән? Артык төпшенең үз дәрәҗәңне төшерүгә тиң дип санап, җилнең кая искәнен исәпләмичәрәк калганбыз шул. Бер кузгалган бозны туктату хәзер инде җиңел эш булмас. Кисәккә кисәк дөнья буйлап таралып яшәгән, әмма кайсы җирдә тамырын җәймәсен, кайсы туфракта тишелеп чыкмасын, үзенең кем икәнлеген әле онытмаска тырышкан, тырмашкан халыкка ихтыярын бер йодрыкка туплап яшәү, түзлеген саклап калу бүгенге вазгыять кысаларында һичшиксез җиңел түгел. Аларның үз саны сан, үз хәлләре хәл. 30 ел дәврендә Рәсәйдә күпләп татарлар яшәгән төбәкләрдә кайчандыр туган телгә өйрәткән 557 мәктәптә татар теле дәресләре инде күптәннән юк. Шуның белән татар телен өйрәнүче балалар саны да 60 меңгә кимегән. Ләкин бу да бәләнең яртысы гына. Өлкә мәктәпләре өчен татар милли кадрлар әзерләгән Тубыл, Төмән, Ульян, Орынбур, Ижау, Мәскәүдәге уку йортларында татар кафедралары да күптән ябылган. Хәерле каза булмады шул. Соңгы 20 елда 2 җан исәп аралыгында Рәсәйдә татар телен белүчеләр, туган телендә сөйләшүчеләр саны 2 миллион 100 меңгә кимегән. Мондый җитезлек белән аска тәгәрәп барсак, тагын 30 елдан татар телен белүчеләр саны 500 меңгә генә калырга мөмкин. Әллә инде Исхакыйның инкыйразына таба вакытны куалап барабызмы? Реальная убыль, наверное, не такая большая, не на 600 тысяч, как показывает перепись. Но, тем не менее, она все равно показывает, что идет неуклонное сокращение. Даже если число татар осталось прежним, то это показывает, что 10 лет потрачены впустую. То есть мы просто сохранились, но при этом никакого развития не получили. Это означает, что и ассимиляция культурная, языковая, она продолжается, и она идет все более возрастающими темпами. И есть повод как раз для тревоги и принятия самых действенных мер, чтобы эту ситуацию переломить. В школах, даже в национальных республиках, преподавание национального языка и национальной культуры не является приоритетом. Они сдвинуты, как в советское время, на задворки учебного процесса, и число часов на изучение языка и национальной культуры сокращается, причем очень резко. Это все как раз является вот этими факторами собственной ассимиляции. Причем ведь это мы речь ведем о Татарстане. А
например, за пределами Татарстана ситуация еще более катастрофическая, еще более худшая. Biz Rəsəy küləmində, ilimizdə ikinci xalq bulub, başqa millətlər arasında ikinci xalq bulub, özümüzün pozisiyamızı saxlaya aldıq. Həm yuxarı bilimli, ən oxumuşlu xalq, əlbəttə şulay tatar bilgiləndi. Mənə elə ofitsial şu sanlar negizində. Әмма иң бер чыганы иң бер чыган мәсьәләм бар. Менә әлеге халык санын алу вакытында ул безнең үзләренең туган теле итеп күрсәтүчеләр. Әлбәттә, еллар дәврендә булган менә бу вазгыять, милли мәгарифкә булган һөҗүм, мин шулай дип әйтер идем. Аның үзенең тәэсирен күрсәтә. Йыгылмыйча гына батыр калып булмый шул. Батыр булып калганыбыз да бар, йыгылырга да килгәли, авыз пешкән, пешектереп кенә торалар түз генә. Әмма безнең халык җибегәннәрдән түгел, ил күзендә күркәм булыр өчен үз намусыңа сыенырга, йөрәгеңә ышанырга кирәк. Бу җан исәп яшәешебез хәрәкәтенә сорау билгесе куйды. Әгәр дә бу саннар билгеләнеп куелмаган булса, буталышып йөрер идек әле. Мин моны чагыштырыр идем. Уңыш үсмәгән авыл кеше, үстерә алмаган авыл кешесе. Чөнки авылда бит санала икмәк урожайы центнерлары белән, промышленностьта чыгарган машиналар саны белән, нефтчеләрнең нефть тапкан тонналары белән үлчәнә бит, үлчәм бар, ул критерий, конкрет үлчәмнәр бар. Ә безнең тәрбия, милли мәдәният эшендә нәрсә белән үлчәнәсең? Чаралар үткәргән саны белән түгел. Һәм шул чараларда катнашкан артистлар, анда тотылган акчалар, яки анда килгән тамашачылар саны белән дә түгел. Алар да кыя рәвештә тәэсир итә әлбәттә. Ләкин күпме татар саклаган үзенең татарлыгын һәм гомумән сакланган ул. Туган телеңне белмәсәң, ул син надан дигән сүз, хурлыклы эш дигән сүз һәм үзенең татарлыгыңны исбатламагансың дигән сүз бит. Мин бик борчылдым моңа. Китап сәүдәсе туктады. Китап кибетенә кергәч мин сатучыны күрәм, үземнән башка бер кеше дә күргәнем юк. Газета журналларның тиражлары төшкән икән. Ничек акланып торасың? Ничек инде монда барысында пандемияга яки анда Роскомстатның инде дөрес санамаганны аударасың? Без үзебез беләбез. Менә хәзер мин эшләгән вакытта журналларда, Идел журналының 120-130 мең тираж белән чыгара идем. Хәтта агитатор журналы да 12 мең белән чыга иде. Кайбер газеталар татарча 500 меңгә җиткәне булды. Журналларның, сөембекәләрнең. Хәзер күрәбез 10 тапкыр, 20 тапкыр кимегән икән. Һәм интернеттагы рейтинглар артмаган икән. Борчылырга һәм безнең барыбызга да җиңсезганып эшкә тотынырга, ялганнан баш тартырга бу идеологик припискаларның файдасы юк. Менә шуңа вакыт сигнал бирә бу шундый өнди моңа. Шуңа күрә бу җан исәп безнең өчен илһам чыганагы булсын иде. Мин уйлыйм, әгәр дә без исән-сау булсак, Россиядә демократия үскәннән соң, тагы бер 10 елдан соң яңа халык исәпкә алу булса, безнең юкка чыга дип саналган халык кинәт кенә килеп чыгар дип уйлыйм мин. Коронавируслар булмаса, Шуңа күрә Татар конгрессында бу фикерне әйтте, безнең реаль сан Россия эчендә 5 миллион ярымдан ким түгел дип уйлыйм мин үзем. Безгә шактый гына бүгенге көндә бөтен дөнья татар конгрессына мөрәҗәгатьләр килә, канәгатьсезлек белдерәләр. Һәм без һәрбер мәсьәлә буенча аерым ачыклык кертәчәкбез. Без шушы җирлекләргә аерым чыгуны планлаштырабыз. Һәм инде бүгенге көндә ул эш башланды да. Хаклык эзләү авыр булырмы? Ничегрәк уйлыйсыз? Хаклык эзләү гадел булсын. Һәм без бит инанган, беләсезме, менә ашаган белми тураган белә диләр. Без төрле даирәләрне, оешмаларны гаепләргә мөмкин бу мәсьәләдә. Ләкин мин сезгә шуны әйтер идем. Безнең башта үзебездә, ишебездә менә бу инану һәм менә әлеге саннарны раслый алырлык милли үзаңның көчле булуы кирәк. Һәм ул бар халкыбызда. Алар аны дәлилли, мин сезгә шуны әйтер идем бүгенге көндә. Безнең өчен сан илебездә ул 5 миллион 500 меңнән дә ким түгел. Безнең халкыбыз менә матурлыгны күрә белгән. Ул менә әйтәләр, бу татар хатыны шу кадәр күп әйберләр кигән, камзол да кигән, хәситә дә кигән, изүләр дә килгән. Ну, как сорока кебегрәк. Типкәрәк карасаң, ул шу кадәр менә матурлыкка матурлык. Һәр
халык үзеннән соң ниндидер эз калдырырга тиеш. Һәм балык кылчыгыдай җанга кадалган бу гыйбрәтле хәлләрнең дә мөһимлеген, тирәнлеген аңлаучылары, халыкның реаль санын бәяләүчеләре дә коры җансыз мәгълүматны җыйганнар түгел. Без, татарлар, үзебез ул. Мин шундый хәзер зур эшләр эшлим инде менә. Менә бит инде матурлыклар, Әйе, менә алкалар. Буларны бит инде көндәки булмый. Күбесенчә я бүләккә алалар. Менә тагын мин эшлим зур яка шылбырлары. Яки менә андый накосниклар. Мин дә сорыйм, нәрсәгә аласыз дип. Ул әйтә, ул миндә булсын, һәм мин аны аннары үземнең аныкларыма калдырам. Димәк, бу әйберләр алар милләтнең күрсәткече, милләтнең бер ниндидер теге билгесе булып тора. Шулай бит инде. Шуңа күрә мин бик шат, что ул минем хәзер Казанда гына түгел, чит илләргә күбрәк китә. Шулкадәр куанам, чит илдә дә монда да татар бар, монда да татар бар. Австралиядә дә бар, Австриядә бар, Америкада да бар. Ул бит безнең милләт зур икән, безнең милләт ул бөтен җир йөзенә таралган икән күрсәтә. Димәк, татарлар саны ягыннан кимемәгәндер. Мин кимәгәнне күрсәтәм, сизмим. Бурын үткән заманда Булгар белән сарайда, Җаек белән Иделдә, Алтын Урда, Ак Урда, Данлы Кыпчак җирендә, татардан туган Нугай илендә Туктамыш дигән хан булды. Ил булганга ил булды, яу булганга яу булды, биләгәне кыл булды, әйдәгәне мал булды. 2023 ел татар дөньясында дастаннарыбыз елы дип игълан ителде. Идегәй дастаны безнең көнгә кадәр килеп җиткән татар халкының борынгы эпик шигъри әсәрләренең берсе. Әмма ул күп санлы риваят һәм легендалардан гына тормый. Ул иң беренче чиратта 14нче гасыр азагы, 15нче гасыр башында Алтын Урда дәүләтендә барган һәм бу олуг дәүләтне таркаткан канлы бер чорны сурәтләүче тарихи әсәрдер. Шуңа күрә дә бүген без дастаннарыбызны татар дөньясын тирәнрәк белү, халыкның үз аңын аңлар өчен тарихи, фәлсәфи дәреслек итеп тә кулланырга тиеш бездер. Халык сүзе көмеш кебек, шыңлаганда шыңга аша.